Санкт-Петербургда халыкара иктисади форумда Татарстан президенты Рустам Миңнеханов жетекчилигиндеги делегация катнаша. Тарихта беренче тапкыр Казанда спорт, фән, технологиялар, мавыктыргыч классик һәм цифрлы спорт төрләре буенча яңа халыкара турнир уздырырга килешенде. Октябрьдә Казанда халыкара төзелеш форумы уздырыла. Бу хакта килешүгә Рустам Миңнеханов, Россия төзелеш министры Ирек Фәйзуллин, Росатом генераль директоры Алексей Лихачев та кул куйды. Төзелеш тармагы проблемалары бурычлары турында да сөйләштеләр. Форумда Россия Дәүләт Думасының төзелеш буенча комиссиясе утырышы узды. Комиссия рәисе Рустам Миңнеханов тармак үзешенең төп юнәлешләре, ярдәм итү чаралары турында сөйләде. Газпром нефть белән килешүләр имзаланды. Робот техникасы буенча тармак компетенцияләр үзәген булдыру буенча Иннополис белән хезмәттәшлек итү турында килешүгә кул куелды. Бөек Идел юлы халыкара туристик проектын гамәлгә ашыру буенча хезмәттәшлек турында килешү төзелде. Бу комплекслы макротерритория, ул заманча шәһәр яны һәм төбәк ара пассажирлар ташу белән тәэмин итүне күздә тота.